буларны укыгач, Тукайны институтта гаепләргә урын юк. Тик шулай да түрәләргә ашкынган фәннишеләр арасында әле бүген дә шагыйрьнең ислам диненә карата мөнәсәбәте бәхәсләр тудыра. Коммунистик карашлар белән сугарылган идеяларыбыз Тукайны динсез, имансыз дип атеистлаштырган булдылар. Әдиптән башта демократ, аннан социалистик, имансыз бер бәндә ясарга тырышып, гәҗит журнал битләрен нинди генә мәкалә белән тутырмадылар. Дини изе белән Тукай көрәш алып барды. Дини укылыктан саклап торырга маташкан төркемнәрнең тамырын корытырга өндәде Тукай дип яздылар берәүләре. Бүген ниһаять Газиз Улуг шәхсиятенең иҗади күңелдә дөреслекне әйтер заман килеп җитте. Тукай ислам динен тамырын корытырга түгел, дин әһелләрен кырып ташларга түгел, киресенчә, ислам динен муллаларны якларга чакырды. Үзенең «Мисалга бер сүз» дигән шигырендә әдип бу эшләрдә зәхмәтләнеп муллаларны, дин эшендә башчы итик без аларны, бары хөрриятнең кочагына, тәрәккыйтның күпләренә ошмагына, бу егетләр безне дөнья оҗмахына кулдан тотып җитәкләр белен инде дип язды. Тәэсир китап таян Аллаһка, туган тел, Шиһаб хәзрәт, Кыйтга, Васиятен һәм башка бик шигырьләре барлык иманлы кешеләргә дәрт булып тора. Күңеленә Коръән урнашкан шагыйрь андагы аятларны шигъри юллар белән халык телендә татарча әйтеп бирергә тели. Коръәннең кергән сюжетлар, мотивлар, персонажлар аның иҗатында зур урын алган. Ә инде аерым шигырьләре Коръән аятларына багышланган. Мәсәлән, шагыйрьнең Михраж шигыре Коръән Кәримдәге 17-нче сүрә нигезендә язылган һәм башка китаплардагы риваятләрне кабатлаган. Михраж кичәсе Мөхәммәд пәйгамбәребезнең 7-нче кат күккә ашуы, Мәккәдән изге Куддус, Иерусалим шәһәренә сәфәре белән бәйле. Әлеге сюжет Раббыбызның кыссасы Әнбиясеннән мәхлук булганының нәхи фәрәдисеннән башлап 20-нче йөз башына кадәр әсәрләрдә кабатлана. Шагыйрьнең Кадер кич дип исемләнгән әсәре дә турыдан-туры Коръәнгә барып тоташа. Ул анда Кадер дип аталган 97-нче сүрәне тәфсирләп биргән. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Ягъни без Коръәнне чынлыкта Кадер кичәсендә индердек дигән сүзләрне Тукай. Бу Кадер кич елда бер кич, барча кичләр изгесе, сафланыр таптан бу кич мөмин күңелләр тезгесе дип тәфсир итә. Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Кадер Раббыбыз каршында иң шәрәфле кичәдер дигән Аллаһыбыз сүзен Тукай. Сафланыр ул пакланыр бик зур Худайның дәүләте һәм төшәр ул көзгеләргә күп катлысы шәүләсе дип яза. Лейлатул кадр хайрун мин алфи шәһри. Ул бер кичә үзенең айдан да изгерәк дигән Аллаһның сүзе Тукайда. Шул капуктан күндербез Тәңребезгә бер теләк, бер Кадер кичә Тәңре каршында мең айдан да изгерәк. Шагыйрь әлеге кичәне күңел күтәренкелеге, тирән ышаныч, пафос, матур җиңел тел белән сүрәтләп бирә. Шигырьнең язылу тарихын композитор Мансур Музафаров түбәндәгечә аңлата. Бер вакыт Әмин Тукайдан, менә Кадер кичә җитә, балаларга җырлар өчен бер шигырь булмасмы икән синдә Габдулла дип сорады. Тукай берничә көннән безгә бу Кадер кич, елда бер кич дип башына торган шигырен үз кулы белән язып, чәчәк ябыштырылган открытка алып килде. Гомеренең соңгы көннәрендә Клячкин хастаханәсендә ятканда шигырь тәфсирме, тәрҗемәме дип аталган шигырен иҗат итә. Ул Коръән Кәримнең Наср, ярдәм дип аталган 110-нчы сүрәсенә нигезләнеп язылган. Коръәндә телгә алынган пәйгамбәрләр, алар белән бәйле риваятлар, ул вакыйгаларда катнашкан төрле персонажлар Тукай шигырьләреннән тыгыз үрелеп баралар. Шагыйрьнең әйтәсе килгән фикерен үтемлерәк итеп бирергә ярдәм итәләр. Мәсәлән, муҗиза шигырен генә алыйк. Пәйгамбәрнең вафатыннан соң асан муҗиза булмас, ярылмас гаибигә һәм кара таштан бия тумас. Диләр безнең гыйлем әһле, ышанмагыз, бу ялгандыр. Үзем күрдем бүген, безнең заманда муҗиза бардыр. Бүген иртүк миңа шактый бурычлы иптәшем килде, ялындырмый, талашмый вәгъдәсендә акчасын бирде. Хәзерге заман укучысы ярылмас гаибигә, кара таштан бия тумас дигән сүзләргә әһәмият бирмичә узып китә. Риваят буенча, кәфирләр Мөхәммәд пәйгамбәрнең җиттәге муҗизаларына ышанмыйлар. Аны сихерче дип атыйлар, шуңа күрә аның күптән муҗиза күрсәтүен сорыйлар. Мөхәммәд пәйгамбәребез үз кодрәте белән айны икегә ярып, ике кисәген ике якка җибәрергә,
һәм аларны ике җиң очыннан чыгарып, үзенә сәҗдә итәргә тиеш була. Мөхәммәд исә моны җиңел генә үтәп чыга. Тукай әлеге әсәрендә нәкъ шуңа ишарә Үзенең яз шигырендә сурәтләнгән күңелләргә куркып хис яткан кыямәт көне, җәннәт һәм ут картиналарын күз алдына китереп, кешене әсәрләндерерлек итеп тасвирлап бирә. Кисәктән җанланды кызлар агалар, чабалар берсенә берсе агап кагалар. Беләсең син боларның мәхшәре дип, бу бузларны үлекләр гаскәре дип. Өрелмеш дип беләсең уйламыгыз, вә яки мөгезен сикеткән үгез. Болар әллә бара тәшәтле судка, беленми кайсы җәннәт, кайсы утка. Дини дөрестлек, хакыйкать турында Габдулла беренче мәртәбә Мутыйгулла хәзрәттән ишетеп, Уразкида үзенә яктылык эзли башлый. Мутыйгия мәдрәсәсендә Коръән графикасын, тәҗвид хөкемнәрен үзләштерә. Шәкертнең күңелендә Аллаһның нигъмәте Коръән-Кәримгә мәхәббәте уяна. Үзенең китап шигырендә рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка, ышанычым артканым, үз-үземә өмет белән карыйм башлыйм булачакка дип язылган шигырь юллар белән шагыйрь күңелен кайгыдан арындыру өчен изге китаптан дәрман эзли. Татар поэзиясендә иң беренчеләрдән булып, Габдулла балаларны сабый чактан ук изгелеккә өндәп, ислахка, михрибанлыкка үгетли. Таян Аллаһка шигыре моңа дәлил булып тора. Улуг әдипнең тормыш фәлсәфәләрендә изге китап Коръәнгә таянуын гына түгел, хәтта әни шигырендә һәр намаз сайын Худайга ялварырмын мин хәзер дип 5 вакыт намаз укыганда күрербез. Бүген дә дин дөньясында булган кимчелекләрне төзәтергә тырышкан тәнкыйтьчеләребез дә аз түгел. Тукайның сүзләрен ялгыш аңлаучыларга аның кыйдыга шигыре аларга җавап булып тора. Булды юлда киртәләр, эттән күбәйде дошманым, чөнки залимнарны, өстеннәрне яклый алмадым. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч, шул булды эш, керләнеп беттем үзем, дөньяны баклый алмадым. Дип ул мәдрәсәдә алган белемен гомере буена ниятенә ирештерергә тырышты. Өметен өзмичә шигырьләре белән үзенә соңгылган буыннарга дөрес үгит насихат биреп, бу эшне дәвам иттерүне киңәш кылды. Шуның өчен дә без, гомер дәвам иманлы кешеләр, Тукай шигырьләреннән калбыбызга илһам алып, тормышыбызда булган хата һәм гөнаһларыбызны төзәтергә ашыгык. Рәхмәт. Менә шунда сораулар. Менә шундый Тукайны тәнкыйть итәргә була дип, хакымыз юк анда тәнкыйтьләргә җанчы булган дибез. Ләкин Тукайның яхшы әсәрләре бар. Мәсәлән, су анасын алсам да, балаларга укыта кызыклы, тәрбияли. Бик күрсәтер шигырьләре бар. Хәзердә бар, мин хәзер мөселманнар балалар клубында эшли. Анда безнең ата-аналар дини балаларын шунда укыткан. Намазга өйрәтү максатыннан йөртәләр. Хәтта миңа әйтүчеләр булды, мин анда татар теле һәм әдәбиятны укытучы булып эшлим. Хәтта миңа әйтүчеләр булды, шүләле һәм су анасын укытмагыз балаларга, чөнки су анасында шайтан образы бар, һәм ул шайтан образы балаларга начар тәэсир итә дигән әйберләрне әйттеләр. Хәтта инде шул китапханә киштәләреннән дә инде алып куючылар булды. Шундый ата-аналардан. Сезнең ни караш шул фикергә? Минем караш инде су анасы һәм шүләле әкиятләрен инде ул Габдулла Тукай шундый генә татар теле методикаларын, методларын алып язган. Һәм инде бу әсәрләрдә балаларга карата әдәп-әхлак нигезләре ачыла. Һәм инде мәсәлән, су анасында бер бала кызыгып су анасының алтын тарагын урлый.
hem indi ul bala indi bala kişilik indi kızıga indi on dinesilerge. Hem bu indi onlarda indi balalarının sıramışa kişi eybirlerine dinyo bilen indi anlatılar indi. Yaramağına. Nişik? Şey besinde tiyo, rüsat tiyo yaramağına. Şuna bilen daha kolada beken edebi dilini, edebiyatını bilmegen, Tatar dilinde yakın bulmayan kişilerge onun namılı felsefeli şiirleri olarak oku bir de olur. Aslında kısa durmuş içinde pek zor işler yapsalar, bugün kesinlikle bir yerde eserler